Исәннәрмесез дуслар, Сәйлән фестиваленең 5-нче юбилей сезонының 2-нче сайлап алу көне. Һәм без башлыйбыз. Бүгенге тапшыруның ахырында без 8 финалистның исемен беләчәкбез. Ә аларны кем әйтерсең? Әлбәттә, безнең мәртәбәле жюри. Әйдәгез алар белән танышабыз. Татарстан Республикасының атказанган артисты, җырчы Алсу Абелханова. Исәнмесез. Янәшәсендә композитор, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Илмир Низамов. Җырчы, популяр җырчы Илгиз Шайхразиев. Уңышлар сезгә, аеруча бүген, чөнки тапшыруның ахырында сездән, нәкъ менә сездән без 8 җиңүчене, финалистны көтәбез. Димәк, дуслар, хәерле сәгатьтә уңышлар безнең катнашучыларыбызга да. Һәм беренче катнашучыны кабул итәбез. Каршы алабыз Ранель Карамиев. Сәлам, таныш булыйк. Минем исемем Ранель Карамиев. Миңа 11 яшь. Мин республикабызның иң матур шәһәрләренең берсендә Яршалыда яшим. Төрле уен коралларында, гармунда, курайда һәм фортепианода уйныйм. Мин бик актив, шат күңелле һәм аралашучан. Буш вакытымда волейбол, футбол һәм баскетбол уйныйм. Сәйлән балалар өчен бик яхшы фестиваль. Мин дә үземне биредә сынап карарга булдым. Афәрин, афәрин, афәрин. Ну, тауыш, конечно. Бар. Бар да бар. Шулай ук шилтерәп тора, яңгырап тора. Әлбәттә, тауышның
Bizler için әлі тағын келешекте эшләргә кирәк. Менә ул тавышка biraz тембр кертер өчен, әйеме? Biraz мелизматика истәр өчен, biraz каядыр шундый понятие бар, тагын русча әйтәм инде, чөнки терминология ул татарча юк, әйеме? Филировка звука дип атала. Менә дип искә киттек, әйеме? Сузып бетерде, менә тотып тора инде истә ул нотаны. Әле алай бүтән кеше булдыра алмый да. Ama da lakin kileşekte ul zvukni nechikdir sfilirovat etirga kerak. Mana biraz tege matur aytib, biraz nechik mana anglatayım tatarcha ilgiz bo'lish. Mesela qo'y bir kishi yo'qdan boshlab Biraz üstürüp meken, ili nabarot mana üstürüp onları azgina pianoga ketib. Dip. Mana shunday ayberlarni ul albatta opit bilan kela. Albatta vaqt bilan kela. Pedagog bilan ishlab, ali o'zingda tuyarsың sen. Mana hozir bit endi biz jillaymiz, nechik o'zimiz tuyamiz. Shunday bit. Ali yoshlik, dard, kuch, mana tovush bar jillaymiz, aymi? Boshqa yoqdan endi sening material bik aybat. Bik kuchli. O'ngishlar senga. Borsi da o'z kishtesinde. Albatta. İlgiz Сиңа оферин, yüzün келишип тұра, тауышың яңғырап тұра, кәштүмің матур, бик қызықлы решение бұл дизайнерский. Әлігі вақытта сен инді сәхнеге шығарып номер көрсетірлік жүрші. Оферин. Рахмет. Аферин. Рахмет бек зур сиңа, менә тауыш турында инде бүтін сөздеріне әйттілер. Әлбәттә, син сәләтлеге, тавышың бик матур. Һәм менә синең сәхнәдә булуың, ул гомумән бик табигый. Син ничектер үзеңне яшь булуың карамастан, үзеңне бик артистик шулай сәхнәдә тотасың. Һәм шуңа күрә дәвам ит, һәм синең артист тормышың ачылагана барсын. Уңышлар сиңа. Рахмет барыгызга да. Рахмет бик зур. Менә Ранель сиңа карап торам да, бер дә Шаллада закомплексованный кешеләр яши дип әйтәсе дә килми. Син бик гашык, иркен үзеңне тотасың. Афәрин, рәхмәт сиңа. Рәхмәт, затып калабыз. Рәхмәт. Ничәнче комплекстан икәнен сорамадым инде. Киләсе ярым финалистыбыз Зәлинә Ибрахимова. Benim ismim Zelina İbrahimova. Mena 12 yaş. Мен Казан шәһәреннән 151 мәктәбендә белем алам. Татар халык, ретро, эстрада җырларын бик яратып башкарам. Калган вакытымны әлбәттә укуга багышлыйм. Сәләтемә килгәндә әнием матур җырлый. Дәвәтем монда итеп гармунда уйный идем. Бу ел мин ел саен үткәрелә торган Сәлән фестивалендә полуфиналга үтүемне белдем. Бик шатландым һәм горурландым. Алдагы чыгышларым да уңышлы булыр дип уйлыйм. Такая прям... Как будто голос не детский вообще. Кадышева. Да. Фольклорный.
Аларның шунда ни булганdır? Это не холод. Это такое всенародное какое-то сегодня. Не хватило. Первый раз такое слышу. Зәлинә, әфәрин сиңа. Әфәрин, қойдан шундый кішкене қыздан шул хәтле тавыш чыга дип гаҗәпләнеп карап тордым Зәлинә сиңа. Рәхмәт. Әнә Илгиза бүген елмаеп утыра сиңа карап. Әйтсен әле бер нәрсә. Зәлинә, шын мәгънәсендә синең тавышың яңгырап тора, өстә дә яхшы яңгырыйсың. Шунсы бик шаккатырды менә безне жюри әгъзаларын. Син аста да бик яхшы яңгырыйсың. Чөнки ул бу яшьтә бик бик сирәк күренеш. Синең укытучыңа рәхмәт, үзеңә дә рәхмәт. Син бик матур чыгыш ясадың. Биедең дә, ялгыштыңан да бер җирдә, тик бу куркыныч түгел. Бу була торган хәл әле бик кызык булып китте. Минемчә, бу хәтта энциклопедияда бу ысул язылырга тиеш. Кайчан җырлаганда ха дип Мин булай итеп җырлаган юк иде. Мин моны алам үземә бер ни итеп, бер прием итеп алам. Рәхмәт, шулай эшләячәк. Менә ул бик авыр сузырга озак итеп. Ну, сулауны фразаның башында алырга кирәк, уртасында түгел бит. Кирәк инде. Кирәк. Энциклопедияга язасың шуны. Син дулкынланган идең, син борчылган идең. Әнә синең хәтта ялгышларыңны да ялгыш иттереп күрмиләр. Зәлинә, бик дәртле чыгыш булды бу синең. Бик дәртле. Менә теге була бит шундый классификация бар эстрада җырчылары, әйеме бар классик җырчылары, бар халык җырчылары. Бу инде бераз халыкчан тавыш. Шундый әйеме менә безнең Зыкина тавышлары сыман, Кадышева тавышлары сыман, Ханьяпа шулайрак җырлады, әйе, бераз халыкчанрак шундый манера. Һәм менә син шушы ялгышкан җирдә, әйеме? Әгәр дә үзең дулкынланып куймаган булсаң, менә беребез дә аңламас иде. Әйе, син аны менә үзең каушадың да куйдың. Ә мин әле нәрсә булдысың әле дип карап куйдым шулай каушагач. Әгәр дә син елмаеп, дәвам итеп, дип җырлап шулай бер туктамыйча киткән булсаң, беркем дә аңламас иде. Шуңа күрә син бер дә дулкынланма. Менә син чыгасың сәхнәгә, син сәхнәнең шушы вакытта, шушы моментта син сәхнәнең хуҗасы. Бөтен кеше сиңа гына карый. Шуңа күрә син менә нәрсә телисең, шуны эшлисең. Ну, в хорошем смысле слова дип әйтик инде. Без бүген балаларны өйрәтеп бетерәбез бугай. Яхшы яктан. Молодец. Рәхмәт. Әфәрин, шулай булырга тиеш ул. Илмир Низамов. Зәлинә, син әлбәттә безне гаҗәпләндердең. Чөнки шундый кичкенә кыз булсаң да, тавышың зур. Әле бүген без шундый колоритлы тавыш ишетмәдек кебек әле. Шуңа күрә мин сиңа уңышлар телим, һәм киләчәктә дә үз тамашачыңны гаҗәпләндер. Рәхмәт. Мондый тавыш белән тамашачыны табу авыр түгел. Аеруча татар җырлары арасында менә бит табигать Аллаһ Тәгалә сиңа мул итеп тавыш биргән. Үстер дә эшләр камилләш. Рәхмәт сиңа, Зәлинә, затабыз сине. Рәхмәт сезгә. Без Таһир Мөхәммәдиевне каршы алабыз.
Сәлем, минем исемем Тахир. Миңа 13 яшь. Сәйлән фестивалендә катнашып, сәләтемне сынарга булдым. Чаллы шәһәренең 50-нче мәктәбендә һәм 13-нче музыка мәктәбендә укыйм. Мин күбрәк академ җырларны яратып башкарам. Эстрада җырлары да шый, фортепиано да уйныйм. Киләчәктә мин культура өлкәсендә эшләргә телим. Чыгыш ясар алдыннан бик борчылам. Һәр чыгыш имтихан. Мин кикбоксинг белән шөгыльләнәм. Ул миндә үземә ышаныч арттыра. Сәяхәт итәргә яратам, чөнки бик күп яңалык беләсем. Иек тау башында, болым қаршында, Күлқар сырлар шаулай бір ағаш. Бір кем білмей оның қайшан туған шағын, Бір кем білмей оның серлерін. Бір кем білмей оның қайшан туған шағын, Бір кем білмей оның серлерін. Ömer jile ise, ağaç yalğız üse, Yazlar gezler kişe yalğıza. Güngel haman tarta, tuğup üsken yaka, Ağaçıma qaytam aşkına. Güngel haman tarta, tuğup üsken yaka, Ağaçıma qaytam aşkına. Yeşil yaprak yarğaç, şavlı izge ağaç, Yalı terge şakra yolçana. Hoş isle yağıma, tuğan tuprağıma, Tarta mine yeşil yaktaşım. Hoş isle yağıma, tuğan tuprağıma, Tarta mine yeşil yaktaşım. Tarta mine yeşil yaktaşım. Tarta mine yeşil yaktaşım. Tahir, әфәрин сиңа. Молодец, шын ират икенсің, шын егет икенсің. Илмир. Тахир, менә костюмың да матур, тавышың да матур, үзең дә шундый шибәр егет. Беләсеңме, менә бөтен нәрсә бар кебек, ләкин миңа әзрәк кенә елмаю җитмәде. Син менә язып куйгансың, чыгыш ясар алдыннан бик борчылам, ул әлбәттә һәр кеше борчыла, чыгыш ясарга ул җиңел түгел, ләкин син истәп куйгансың, һәр чыгыш имтихан. Ул бер яктан имтихан булса да, артист өчен сәхнәгә чыгу бәйрәм булырга тиеш. Син менә аны имтихан итеп кабул итмә. Син аны шатлык итеп кабул ит. Син менә уртада басып торасың, бөтен кеше сине тыңлый. Син бу вакытта, менә Алсу әйтеп китте инде, син хозяин положения дигәндәй. Шуңа күрә менә шул елмаю, ниндер рәхәтлек үзеңә бирсәң, сәхнәдә күбрәк, синең җырың да, җырлавың да тагын кешегә күбрәк ошар дип уйлыйм. Ярармы, Тахир? Ярар, рәхмәт. Матурым, тавышың бар. Нык шундый. Үзең кебек нык тавышың, әйме? Әле үстерергә мөмкинлек тә бар. Мин аңлыйм, җиңел түгел әлбәттә
Чөнки монда bu konkursta ayrıca менә алдыңда biz дә утырабыз, бәя биреп әйме. Аны да менә уйлап торадыр әйе җырчы бала чыкканда. Әле бит камерада төшереп тора. Димәк, телевизордан да күрсәтәләр. Шуны да истә тотырга кирәк. Һәм инде әтиәниләр дә тыңлап утыра. Менә шул бөтенәй бер әлбәттә дулкынландыра. Әлбәттә җиңел түгел. Син чиста җырладың. Молодец, бөтен ноталарга эләктең. Мин ниндидер мәктәптә экзамен бирә торган җырчыны тыңладым хәзер. Әлбәттә бөтенесе урынында, әлбәттә чиста, әлбәттә тавышың матур, үзең дә матур, но мәгънәсен аңлап җырлаганда бераз хисләр җитмәде миңа, беләсеңме? Менә хисләр. Туп-туры биек тау башында авылымы каршы. Бу бит солдатлар җыры түгел. Бу бит, беләсеңме, монда биек тау башында авылымы каршында. Понимаешь, бераз синең менә уйларың салынырга тиеш бу җырда. Синең хисләрең. Менә шушы ялгыз агачның ниндидер ялгыз калуы, яфракларның шаулавы, менә бөтенесе текстта әйтелгән. Менә һәм чын җырчы, әлбәттә ул киләчәк синең. Менә шушы сүзләрне җырга сала, моңга сала. Менә шул вакытта гына тыңлаганда һәр кайсыдыр кеше, кайсыдыр тамашачы җылый башлый залда. Кемдер уйлана башлый, кемдер хисләнә, моңлана башлый. Менә шушы хисләрне син тудырырга тиеш тыңлаган кешедә. Һәм ул булачак, Алла бирсә. Әгәр дә син үз юлыңда барсаң, педагогыңны тыңласаң, җырыңны яратып башкарсаң, ул әйбер булачак һәм киләчәк. Илгиз белми сүз калдымы монда? Мин һәрбер сүзләр белән килешәм. Менә минем сүзләремне алып сөйләп тордылар минем коллегалар. Шуны гына тагын өстәп әйтә алам. Менә шулай эшләсәң, алар сиңа әйткән кебек эшләсәң, сиңа үзеңә дә җиңел булачак. Тахир, молодец, Тахир, молодец. Фәрим, нәрсә дисәләр дә син бу бит инде бер мәктәп, бер дәрес булды дип уйлыйм. Һәм инде шулай дәвам ит. Ничегәнәндә пархай как бабочка, жаль как пчела. Рәхмәт бик зур, рәхмәт. Син озатып калабыз, әйе. Рәхим итеп. Рәхмәт бик зур. Адилә Ишалина сәхнәбез түрендә. Сәлам, дуслар. Мин Әдилә Ишалина. Яршаллы кызы. Кичкенә чагымнан ук моңлы таттар дөньясында үстем. Чөнки безнең нәселебез җырлы нәсел. Киләчәгемне сәхнә дөньясы белән бәйлисем килә. Сөйлән фестивалендә катнашырга укытучым Ләйсән Сәлимҗан кызы тәкъдим итте. Һәм мин сәләтемне санап карарга булдым. Миңа бәхет елмаер дип өметләнәм. Yanlarında seni sağlanan sayın can dusqayım min sanduğa sin qayın Sayrar idim yanlarında seni sağlanan sayın Sayrar idim yanlarında seni sağlanan sayın Sağınızan da düzeyde Ekşan dusqayım min sanduğa sin qayın Sayrar idim yanlarında seni sağlanan sayın Ekşan dusqayım min sanduğa sin qayın Sayrar idim yanlarında seni sağlanan sayın
su gülüm, al su gülerim sana. Al su gülüm, saf gönlüm bulle giderim sana. Akşam kıskanmin sandığa sinqayın, sayrar idim yanlarında seni sağınan sayın. Akşam kıskanmin sandığa sinqayın, sayrar idim yanlarında seni sağınan sayın. Canım kıskayım, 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 canım kıskayım. Hakan bukan kelimen tıkan sen bize ver gamberşik. Unda uymak da kıymak işte böyle şaldaşık. Canım kıskayım, insan duğasın koyun. Sayrar idim yanlarında seni sağınan sayın. Canım kıskayım, insan duğasın koyun. Sayrar idim yanlarında seni sağınan sayın. Әфәрин Әдилә, әфәрин. Менә теге татар моңлы җырчыларын тыңлаганда, Хәния апаларны мәсәлән җырлаган тыңлаганда, бөтен җиргә үтеп керә бит ул. Менә хәзер дә минем шундый хисләр булды. Рәхмәт. Рәхмәт бер сүз белән әйткәндә, һәм син җырлаганда мин сиңа гына түгел, әле жюриларны да күзәтеп тордым. Аларның хәтта муеннары, аларның үзләренең теге куллары, аяклары гөл силкенеп торды дип әйтә алам. Әйдәгез, Алсу ханым, сездән башлык. Сөлкінмәслік түгел, жыр шундый, біріншіден. Бик килешіп тұра өзіңе. Екіншіден, бик дәртлі жыр. Һәм менің ойлауымша, бұл тулысынша шундый қойылған матур номер болды. Менә любой концертта куллана торган. Балқып торасың, кояш кебек, елмайып торасың, бүтән нәрсә үз урынында, биеп тә куйдың. Миңа бик ошады. Һәм менә шундый бер прием бар, секретный прием. Хәзер инде безнең Әдилә ул приемны белә. Җырлаганда конкретно бер кешегә карап берәр нәрсә әйтсәң инде, әйеме? Шулай эшләдең бит син. Илмирга да матур сүзләр әйтеп куйдың. Илгизгә дә шул вакытта инде әлбәттә. Менә как раз мин Таһирга шушы нәрсә турында сөйләгән идем инде. С отношением. Әйтеп куйды урынында гына берсенә, икенчесенә әйме. Һәм күчте ул дәрт. Күчте безгә. Безнең биисе дә килеп китте, җырлыйсы да килеп китте. Менә шуңа күрә мин бу чыгышны бик әйбәт кенә бәялим. Уңышлар сиңа һәм инде синең үтәчәгеңне шулай ук теләр идем. Бик зур рәхмәт. Дөрес, кешеләргә мөрәҗәгать иткән ул. Әле бит әле үсәсе бар. Кемдер аңа җырлар язырга тиеш, әйбәт. Миңа булай итеп итмәде, конечно. Менә булай. Но егетләргә шулай икәшалар да үткәрерләр. Шуны әйтәм бит, әле үсәсе бар дим, әле бит әле репертуар тудырасы бар, композиторлар кирәк. Шулай итеп. Әйдәгез, Илмир. Адилә, мин сине чын күңелдән котлыйм. Син чын артист. Менә бу бер җырда синең менә бу артист булуың бик күренә, бик сизелә һәм мин үземнән әйтәсем килә, миңа бик кызык, ничек син башка төрле җырларны, башка стильләрне җырлыйсың икән. Шуңа күрә көтеп калам сине. Әле тагын алда да. Рәхмәт сиңа. Менә бу шаян гына тиз генә җырда да, минемчә, аның теге моңлы җырларны башкара алу потенциалы да ачылгандыр дип. Бик сизелә ул. Сизелә, бар икән, сизелә минемчә. Адилә, афәрин, бик матур булды. Җыр бик татарча әйтмешли удачный. Чөнки монда теге салмаграк җире дә бар, тиз җире дә бар, монда токмак та булып алды, әйме, шундый ритмнар да булып алды. Бик матур булды. Син бүтән үзеңнең бүтән краскаларны күрсәттең. Бер генә әйбер әйтәсем килә, синең мелизмнарың бар. Син аларны менә бу салмак җирендә никтер кулланмадың. Аны шуларны кушып җибәрсәң, матуррак, тагын да кызыграк булыр иде. Булай шәп булды. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Сәләтле
кеше ул бары бер чыга, ул бары бер күренә, һәм инде син бик тә сәләтле һәм күренә башладың. Колфагың күренеп тора инде. Рәхмәт сиңа бик зур, сине озатабыз, рәхим итеп. Афәрин сиңа. Хәзер Сафира Гыймадиева. Минем исемем Сафира. Мин Чистай шәһәреннән 4 яшемнән җырлый башладым. Миңа җырларга бик ошый. Күбрәк татар халык җырларын башкарырга яратам. Иң зур хыялым сәхнәдә артистлар белән чыгыш ясау. Сәйлән проекты зур проект. Монда катнашу үз-үземне сынау дип уйлыйм. Афәрин сиңа, афәрин Сафира. Ой, әле ул елмая бит әле, елмая искиткеч. Менә монда ямочкалар килеп чыга аның шул хәтле мөлаем итеп. Әйдәгез, Илгиз әфәнде. Сафира, бик матур булды. Күлмәгең матур, елмаясың матур, җырладың матур. Әзрәк кенә һаваң җитмәде бугай бер урында, әйме? Менә мондый җырлар 11 яшьлек кызларга инде бик килешеп бетми. Менә 5 яшь, 6, 7 яшь бәлки. Ул яхшы булыр. Ә менә 11 яшьтә инде серьезныйрак репертуар алырга кирәктер дип уйлыйм мин. Булай барысы да яхшы булды. Тик менә шундый бәлки генә теләк репертуарны инде байыта башларга син әзер җырчыдыр дип уйлыйм мин. Рәхмәт, ярар. Мин аңлыйм, Илгиз нәрсә турында әйтә. Күбрәк синең тавышыңны ишетәсе килә. Монда бит инде бу җырда әллә кайра китеп булмый, шулай бит. Ә тавышың синең көчле, синең тавышыңның мөмкинлекләре зур. Шуңа күрә башка җирдә бәлкем тавышың ачылып китәр. Менә шундый конкурсларга килгәндә, аның исеме дә бар, конкурсная песня дип атала. Менә шул вакытта җырны сайларга кирәк, синең иң көчле җирләреңне күрсәтергә
күрсәтер өчен. Менә нинди син анда ноталар ала аласың, әйеме? Нинди синең диапазон. Менә шуны күрсәтер өчен инде җырны әлбәттә бераз катлаулырак булса да ярый җырың. Гомумән менә номерга килгәндә бик матур куелган номер. Миңа бик ошый менә бүген безнең бөтен кызларыбыз милли татар киемнәрен киеп чыгалар, шулай бит барысыныкы да матур, менә синең дә шундый якты, ялтырап тора образың һәм милизмнарны да эшләргә син тырыштың, әйеме? Тавышыңда бераз ишетелеп алды. Менә милизмнарны да шулай ук күбрәк кертәсе килә. Татар җырларында күбрәк милизм өстендә эшләг. Менә синең бөтен нәрсә алда әле, мин сиңа уңышлар телим. Молодец, бик матур чыгыш. Алланың рәхмәте яусын. Сәфирә җыр менә Илгиз әйтеп китте инде 5 яшьлек бала өчен. Ләкин менә шундый гади җырда да син үзеңне артист буларак күрсәттең. Кайбер вакытларда сөйләүгә дә кирип киттең. Менә мин шуны бик хуплыйм. Син ничектер бу җырны бизәргә тырыштың төрле яклардан һәм мин монда милизмнарны да ишеттем. Шуңа күрә уңышлар сиңа, рәхмәт сиңа шундый матур чыгыш өчен бүген. Сезгә рәхмәт. Алланың рәхмәте яусын сезгә. Сиңа рәхмәт. Шундый матур кыз булып үсеп җитәме? Рәхмәт, бик зур. Озатабыз сине үзеңне дә. Сау булыгыз. Айсылу Мөхәммәтҗанованы каршы алабыз. Сәлам, минем исемем Айсылу. Миңа 13 яшь. Җырлау сәләте миңа әти-әниемнән килгән. Җырчы булырга телим һәм шул ук вакытта IT сфераны үзләштереп, шул өлкәдә эшлисем килә. Сәхнәгә чыгып, җырларга яратам. Әлбәттә дулкынланам. Бисмиллаларымны әйтеп, дәвам итәм. Спорт белән шөгыльләнәм. Йөзәм, җәй көне велосипедта йөрим, кыш көне тимер аякта шулам. Буш вакытымда дуслар белән аралашырга яратам. Yakında şeşekle dala, balam yıklap yatar, taң nuru sine uyatır. Yokla balam küz nuru, ayның yaktı nurunda, kirfi kalkmay ten boyu, әнiyeni bulur yandarımda, әли bəli əli bəv. Şulpıların şınla
Эх, мен де шулай жырлай білсем, балаларыма шул жырларының да жырлар едім. Тыңлауы искиткіш. Шәп, Илмир әфәнді. Айсылу, бұл шыннан да спектакль болды. Білесің, міне әр жыр нинди ғади болса да, ол спектакль. Ә сенің жырың ғади түгіл, сенің жырың шундай қатлаулы, зур. Һәм сен ол жырны жырлап шықтың. Рәхмәт сеңа, бик рәхмәтлімін сенің ұстазларыңа. Міне шундай репертуар сеңа тапқанға көре. Мұнда сен тауыштың мөмкинлекләрен дә күрсәттең, үзең артиста буларак, үзеңне бик яхшы күрсәттең. Афәрин, Айсылу, бу гаҗәпләндерде мине. Шәхсән үземне бик гаҗәпләндерде. Айсылу, нинди матур произведение жырладың сен хәзер. Бик матур. Ушундай уйланган, беренче нотадан, аранжировканың беренче нотасыннан сихерләндерде. Ниндидер әллә кайда космосқа, орманнарға, ниндидер сихрлеккә, киятке алып китте. Икенче яктан бик тә катлаулы произведение, бик тә катлаулы. Монда инде профессиональ булган, зур җырчыда, минем уйлавымча, йөреп чыгырга монда бик күп эшләргә кирәк әле. Бу җырны менә тулысынча аның прямо нәтиҗәсенә китерер өчен бик күп эшләргә кирәк әле. Әмма ләкин син бүген менә бөтен мөмкинлекләреңне күрсәттең. Тавышыңның көчен дә күрсәттең. Менә мин әйткәнчә форма да булды, җырның формасы, монда пиано да булды, форте да булды. Ниндидер тавышыңдагы миңа бик ошады астагы ноталарың. Грудной резонаторда шундый бархатный аста синең тавышларың чыкты. Афәрин. Молодец, бик әйбәт булды. Менә бу произведениедә мин әлбәттә күрдем аның эчтәлеген. Менә нәрсә әйтәсем килә. Просто җырлап чыгу гына түгел, эчтәлеге булды бу җырның. Молодец. Шыннан да без төштә булган кебек булды. Аранжировкасы менә супер аранжировка. Моны ясаган кешегә бик зур рәхмәт. Гомумән бу әсәрне ясаган кешегә бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Сиңа рәхмәт, шундый безгә әсәр, шынлап әсәр бүләк иткәнең өчен. Рәхмәт сиңа, рәхмәт, озатабыз сине. Марат Әхмәтҗановны каршылыйк әле. Сәлам, мин Марат Әхмәтҗанов. Миңа 14 яшь, Башкортстан егете. Туган ягым Туймазы районы, Кондра авылы. Бик яратам. Кичкенәдән җыр сәнгатенә гашыйкмын. Әти-әни мине 5 яшьтә музыка мәктәбенә укырга бирде. Укытучым Закирова Аля Фарид кызы әйткән һәр сүзен күңел сандыгыма салып бардым. Мин аңа нык рәхмәтлемен. Спортны бик яратам. Теннис буенча ярышларда призлы урыннар алдым. Гомумән, бу тормышның тәмен, ямен белеп яшәргә тырышам. Basıp iler, bitip de basıp iler, bitiz direğinde bağlar.
sahneler. Diye kızar bir ana, bir kalbi diye kızar bir ana. Şayan bikilerin Allah süper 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 ana. Allah süper ana. Aferin Marat, aferin şunday mülayim, botur, güçlü jigit ekensin özüň. Әйдәгез жюридан da fikirlerin işittik. İlgiz Şahraziyev. Марат бик шәп булды бу. Настоящий жигитләрский, прямо дәртләнский, бик шәп булды. Миңа бик ошады, синең тембрың бик матур. Минемчә сиңа килешер иде салмак җырлар шундый, урысча әйтмешли благородный җырлар, синең тавышың да шундый. Мин сине шундый сагындым. Әйе, бәлки шундый җырлар менә сиңа килешер иде. Син монда менә синең үзеңнең нидер бер энергетикаң бар. Син хәтта тиз җырларда да син менә булай итеп матур итеп җырлыйсың. Менә шуны сиңа үзеңчә үзеңә бер козыр итеп алырга кирәк. Үзеңне үстерсәң, син тагын да зур үрләргә ирешәчәксең, Марат, яме? Дөрес юлдан атлыйсың. Дәвам итик дип, без Илмир әфәнде сезгә сүз бирик. Марат, без менә чынчылап Сабантуйга эләктек кебек. Менә шул бәйрәм рухын син бирә алдың, тавыш ашада, биюләр ашада. Мин бик сине котлыйм. Дәвам ит. Синең әле, минемчә, син әле үз тавышыңны белеп бетермисең. Әле ашырга да ашырганы. Һәм 13 яшьтә инде менә мин Илгиз белән килешәм. Менә шундый чыгыш ясый аласың икән син. Димәк, синең киләчәгең бик зур. Мин сиңа зур уңышлар телим. Зур рәхмәт. Син молодец. Артист, шен артист. Бигәнгә теге бик дәртле биюләр бийсәң дә, тавышыңда бер дә нинди дә ноталар өзелмәде. Җырладың, нык итеп әйме. Камашауламады сиңа биюләр инде. Дыханиң да җитте, тигез генә җырлап чыктың, молодец. Мин сиңа шуны киңәш бирәм. Менә күбрәк дус булсаң, шундый композиторлар белән шундый җырлар җырласаң, Илмир абыйның кебек классик җырларын һәм Илгиз абыйның кебек джаз җырларын да җырласаң, шунда синең репертуарың да бай була, һәм инде үзең дә төрле яктан үзеңне күрсәтә аласың. Шуңа күрә алга уңышлар. Рәхмәт. Рәхмәт, Марат, рәхмәт. Нимчә, синең өчен бик әйбәт имтихан булды бу, һәм син аны егетләрчә үтәп чыктың. Рәхмәт бик зур сиңа рәхмәт. Афәрин. Зәлинә Шакированы каршы алабыз. Сәлам, минем исемем Зәлинә. Мин таныклы Шакировлар нәселеннән. Шуңа күрә бәләкәй чактан Илһам бабай җырларын тыңлап үстем. Аеруча миңа татар классик җырлар, академ җырлау якын. Сәйлән конкурсында катнашырга минем хыялым иде. Хыялымның тормышка ашуына мин бик шат. Киләчәктә тормышымны музыка белән бәйләргә һәм нәселебезнең лаеклы дәвамчысы булырга телим.
яшен сукса, үміт қиялы. Туғаны жоқта, келер жоқта ауаз, таманнардан орын берер менен. Туғаны жоғам мәңгі құяш, керек қыса сағынуда. Туғаны жоқта яшел орман, кінде иттен әйте оса. Ода әлі яшимын, изілекке инану бар. Онда жонды шестар тардай, матурлыққа сақлану бар. Онда кешендің ятанғаш, намаз оқи бітірет олар. Онда сиңа яшәу биргән, мәңгелеккә табыну бар. Изге җирләр, күз күрмәгән чипләр, сузылганнар миңа еллар буйлап. Язлар җиткәч, мине сагынудан, каяннарым юлга чыга елап. Туғаны жоқтан хәбәр келсәм, шунда қарап сине чырыңа. Туғаны жоқтан қарауаса, өзі өлмәс бір мінәжәт. Онда әлі яшимын, изілекке инану бар. Онда жонды шестар тардай, матурлыққа сақлану бар. Онда кешендің ятанғаш, намаз оқи бітірет олар. Онда сиңа яшәу биргән, мәңгелеккә табыну бар. Әгәр дә сөйкемлелек буенча финалга уссалар, син инде анда булыр идең. Бик ошады. Беренчедән җыр ошады. Бик матур җыр. Икенчедән синең подача ошады. Менә хисләнүең, моңлануың, үзең бик матур, бик сөйкемле. Һәм беләсең нәрсә ошады? Син күңелең белән җырладың. Менә син күзгә карап җырладың. Ул менә күзгә карап җырлау контакт дип әйтегәйме? Ул менә дөрестән дә ничектер күчә башка кешегә, менә тыңлаган кешегә. Шуңа күрә миңа бик ошады. Мин сиңа уңышлар телим. Исәнме, Зәлинә, бик матур җырладың. Син бик ипләп, әдәпләп җырладың бу җырны. Бу җыр чыннан да бик мәгънәгә бай, һәм монда экспрессия да кирәк, мин монда сөйләргә кирәк иде. Һәм син, минемчә, син моны сөйләдең, ноталар белән сөйләдең. Мин һәрбер сүзеңне ишеттем, аңладым. Авыр җыр, бик авыр, музыкаль яктан да авыррак җыр, әлбәттә. Тик сине тыңлаганда ничектер миңа җиңел иде. Мин уйламадым да авырдыр бу җыр сиңадыр дип. Рәхмәт сиңа бик зур, Зәлинә, бик матур булды. Синең менә бу җырда бик зур диапазон. Монда түбән нотларда бик күп, югары нотларда бик күп. Һәм менә син югары нотларны җырлый башлагач, тавышың айруча ачылып китә. Һәм менә мин сизәм, әле анда мөмкинлекләр бик зур. Мин аңлыйм, монда бу эстрада җыры итеп яңгырады, ләкин нәрсәдер миңа әйтеп тора. Синең менә югары тавышың, син сопрано
тавышлары бар синдә, һәм бәлки сиңа шуңа игътибар итәргә кирәктер. Бәлки тагын диапазон үссә, син опера җырчысы да була аласың дип уйлыйм. Нишләптер мин шулай? Мин опера җырчы булырга Инде телим. шундый табигать бар синдә. Рәхмәт сиңа, Залина, озатабыз сине. Рәхмәт бик зур. Молодец. Инде җәмәгать барлык катнашучыларны да тыңлап чыктык. Кыскача гына сезнең фикерләрегезне дә ишетәсебез килгән иде. Безнең инде шундый миссия бүген без сайлап алырга тиеш. Конкурс ул гел конкурс, ләкин кем дәвам итмәсә дә сәйләндә үз юлын, үзләренең юлларын дәвам итсеннәр, чөнки һәр баланың сәләте бик зур дип уйлыйм мин, һәм мин аларга барысына да уңышлар телим. Bütün балалар бик талантлы. Бүген менә чыгыш ясадылар. Һәр бер бала талантлы һәм үз стиле белән, үз тавышы белән, үз имиджы белән чыкты. Үз йөзе бар һәр бер баланың. Һәм инде әлбәттә аларга уңышлар гына телисе килә. Һәм әйтәсем килә, әгәр дә менә узмаса бүген, әйме, җырлаган җырчы, җырлаган бала, бер дә борчылырга түгел. Чөнки бу шундый мөмкинлек менә шушы сәхнәдә, телевидениедә килеп җырлау, телевидениедә күренү, ул үзе бер бәхет. Үзеңне күрсәтү, әйеме? Менә шундый ниндидер киңәшләр алу, һәм инде әлбәттә аралашу шушы процесста ул үзе бер бәхет. Шуңа күрә мин уңышлар гына телим. Аларны инде барысында җиңүче дип саныйм, чөнки алар инде үттеләр шушында телевидениегә. Бик меңләгән анкетлар аша алар үткәч шушында инде җиңүче. Илмир абылары әйтмешли, аларның үзләренең юллары булырга тиеш. Сәхнәдә очрашырга булсын. Амин, шулай булсын дип әйтәс килә сезнең сүзләрегездән соң. Шуннан да һәр кемнең үз юлы, бу балаларның күңелләрендә моң бар. Моңлы кеше ул бер кайда да, бер кайчанда югалырга тиеш түгел. Хәзер инде сезгә киңәшләшеп, уйлашып, фикерләшеп безгә финалистлар исемлеген әйтергә кирәк булачак. Финалистларның исемнәре билгеле һәм сез аларны экраннарыгызда күрәсез. Барлык катнашучыларны да чын күңелдән котлыйбыз һәм сезнең белән дә, хөрмәтле тамашачылар, сау булашабыз. Ләкин озакка түгел, күрешербез.